Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Rasulillah. Ahlak dersleri, kurşı hakkı. Hem biz sizning bilen kaldık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin iki hadisi bulayındı. İki hadisi. Birisinde kişiге baxtli buluv için 4 narsa kerak. Hem aның baxtsizligi de 4 narsadan dedik. Şulay bit. 4 narsa baxtdan dedi. İzgi xатын, irkin yurt, yaxşı kurşı hem oңайлы at. Hem kişinin baxtsizligi de, hasreti de 4 narsada dedi. Yaman kurşı, yaman xатын, qısırıq yurt, oңайсыз hem indi yaman at. Şulay bit. Hem ikinci bir hadiste Peygamberimiz narsa dedi. Müslüman kişisinin baxtı dedi. Birincisi keng yurt, ikincisi yaxşı kurşı, üçüncüsü oңайлы at dedi. Elbette bu hadislerde eski alıngan nimetler, alar indi bizning turmuşta her vakit bizning bilen bizning turmuşubuz аңа бәйле, şulay bit. Kişi qaydır yaşarga tiyiş. Kişi күні boyu qaydır hizmet etkenden soң, aның qaytır urunu bularga tiyiş. Hem ol indi şuшы qayta turgan yurtuna qaytqaş anda nişleyindi. Yurtuna qaytqaş ol anda yal ite, ol anda uzi tilemegen, işitirge, kururge tilemegen kişilerden Irak buла, şulay bit. Şuna göre yurtның bigrekte biz yaşagan şartlarda kış günü жылы buluvu, jay günü salkınça buluvu, irkin buluvu, agar da endi bik kişkine qısırınqı bulsa, mesela balalar köp bulsa, har vaqt endi yıqlarga da аңа, yal itirge de eti bilen ege jaysız bula, şulay bit. Şuna göre Allah Teala'nın zor niğmeti yurt. Şuna göre hatta Allah'ın hikmeti icmaqta da yurtlar var kişinin. Mesela icmaqta bitinde bizge bu dünyada yurt narsaga kerak? Salqından saqlanırga, issidan saqlanırga, kişi ko'zinden yarak bularga, şulay bit, şit kişilerde. Icmaqta bir qaraganda anday problemi yok. Allah Teala narsa dey, anda issi quyosh bulmasday, anda salqın kutuplar bulmasday. Yani үйге жылыныр үшін, яки суыныр үшін кірмейсің. Яман көзлер, яман сөздер, анда сенің бақшаң зор бұла. Анда сенің бақшаң 1000 гектар бұла. Яки анда жер шарымдан зор бұла, сенің бақшаң. Анда ағаш түбі де жете. Лекин жәннәтнің да хикметі нәрсе анда үй бұла. Hatta бик көп хадислер келе, жәннәттәге йортларны тасвирлый тұрған. Нинди йорттан була, аның кирпиши алтын, көмеш, аның штукатуркасы нинди була, идәнендә линолеумы нинди була, бөтенесе ятаклары нинди була, бүлмәләре нинди була, бөтенесе тасвирлана инде, сүрәтләнә. Шуңа күрә хәтта җмахта да нәрсә йортсыз булмый икән, анда да йорт була. Шуның кайта торган йорты була. Шуңа күрә, мәсәлән, кеше җайсыз йортка кайтса, ул анда шатланып та кайта алмый. Шулай бит? Мәсәлән, кайта анда каты бүлешлек. Анда хәзер кайтам ди, салкын анда ди, ул анда рәхәтләнә алмый. Хәтта кайтканда ук аның кәефе төшә. Яки мәсәлән, бик кысырынкы, анда кайтсаң хәзер анда тавыш, ял итеп булмый башкасы. Шуңа күрә йорт дигән әйбер кешегә ул зур бер терәк булып тора инде. Кеше кайта, ял итә, көч җыя, чөнки аңа тагын көрәшкә чыгып китәргә кирәк, шулай бит. Йортың әллә нинди зур, уңайлы, яхшы булып та, жылы булып та, җәй көне салкынча булып та, хатының җүнсез булса, анда инде тоже кайтасы килмей кешенең. Ни өчен? Чөнки өйдә тынычлык юк, мәсәлән, өйдә хәерле вазгыять юк. Шуңа күрә хатынның ул йортта яхшы булуы шарт булып тора. Чөнки ансыз булмый. Яки хатынсызлык
кемнеңдер хатыны юк. Шулай бит инде. Кемнеңдер гаиләсе юк, йорты да бар, анда квартирасы да бар, әллә ничәүдер бәлки, акчасы да күптер, хатын юк. Ягъни анда беркем дә көтми, беркем дә ул кайтуга әзерләнми, ул кайтуга шатланмый, ул да начар. Шуңа күрә яхшы хатын булу диде, шулай бит. Яхшы ат, әлбәттә инде тормыш көтәргә, сәүдә итү буламы, кәсеп кыламы, кешегә яхшы ат кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аты булды, сахабаларның атлары булды, шулай бит. Һәм бүгенге көндә инде ул ат машина, машинаның уңайлы булуы, шул ук салкында җылы булуы, эсседә салкынча булуы, салкында кабынуы, мәсәлән. Шулай бит, әгәр дә ул иске-мыскы булса, мәсәлән, ул төне буе шуны уйлап ята, иртәгә машина кабыныр микән инде ди. Искерәк булса, ул уланы чыгып бер өч мәртәбә кабызып та керә. Менә шуңа күрә кемнең уңайлы аты бар, аны инде гел-гел ясап та торасы түгел, чыгып китә, кая кирәк, беркем белән бәйле түгел, беркемгә мохтаҗ түгел. Мәсәлән, каядыр авылдан ниндидер, Алла сакласын, борчулы хәбәр килдеме, шатлыклы хәбәр килдеме, чыгып китәргә кирәк, чыкты, утырды, пишәнен салды, рәхәтләнеп чыгып китте. Анда 100 чакрыммы, 1000 чакрыммы, бернинди проблема юк. Шулай бит, ул Аллаһның бер зур рәхмәте. Яхшы ат булу. Кемнең инде аты начар, тагын аның башында кайгы, ие начар булган кебек. Шулай бит инде чыгып китә алмый, чыксам ватылырмы микән инде дип, мәсәлән, безнең әтиләр заманында Казанга барасы булса, бер атна машина карыйлар, бер атна бар ватылалар. Бар ватылалар. Менә шуңа күрә элек машиналар искиде, шанычсыз иде, салкында кабынмый иде. Менә шуңа күрә бүгенге көндә инде Аллага шөкер, кемнең мөмкинлеге бар, аларның атлары бик уңайлы. Шуңа күрә бу Аллаһның рәхмәте. Аллаһның рәхмәте, яхшы атың булу һәм бер зур сынау инде. Нәрсә? Начар атлы булу. Һәм күрше инде, күрше. Шулай ук йортың әллә нинди яхшы, уңайлы булып та, хатының ирең әйбәт булып та, әгәр дә инде күршеңдә начар кешеләр, шул ук сәрхуш, алкашлар яшаса, гел тавыш булса, гауга булса, мәсәлән, авыл җирендә әйбереңне урлап торсалар, мәсәлән, бар шундый авыллар, анда гел әйбер урлыйлар. Мәсәлән, начар кешеләр яши дип әйтик миндә авылда. Бөтен авылның бер хәсрәте булып торалар инде. Шуңа күрә әйтәләр бит, гынахкар кеше, залим кеше үлсә, ул авыл тирәсендәге агачлар да, урманнар да сөенәләр ди. Ни өчен? Чөнки яңгыр яумады, Аллаһның бер ачуы иде ул авылда, хәзер инде ул ниһаят китте. Менә шуңа күрә бу әйберләр турында, моның һәрберсе турында дәресләр үткәрергә була инде. Һәм әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән икән, менә шушы 4 нигъмәт дип, шулай бит. Һәм бу 4 нигъмәтең булмаса, димәк 4 хәсрәт була, шулай бит инде. Менә димәк инде мөселман кешесе шушы 4 нигъмәтне булдыру өстендә эшләргә тиеш. Булдыру өстендә эшләргә тиеш. Ягъни яхшы йорт бер бәхеткә бер сәбәп икән, димәк тырыш, йортың яхшы булсын. Шулай бит, үзеңә дә, гаиләңә дә. Монда инде ир җаваплы, әлбәттә, беренче иратта. Шуңа күрә ират өстенә килә. Әгәр дә Пәйгамбәрбез әйткән икән, яхшы хатын бәхетле булуыңның сәбәбе дип, димәк, яхшы хатынлы булырга кирәк. Үзеңә яхшы булырга кирәк, яхшы хатыннар сиңа кияүгә чыксын өчен. Һәм инде яхшы ат өчендә тырышырга кирәк, Аллаһтан дуа кылып сорарга кирәк. Я Раббым, миңа үземне, гаиләмнең тормышын алып бару өчен миңа яхшы ат бирсәң иде дип, чөнки Аллаһ бирүче бит. Шулай бит. Начарын да, яхшысын да Аллаһ бирә. Ләкин кеше тырыша икән, акчасын җыя, сәбәбен кыла, эзли, Аллаһтан дуа кылып сорый икән, атны бирүче Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһтан хәтта машинаны сатып алганда да дуа кылып, истихара кылып алырга кирәк, чөнки Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте, яхшы ат диде бәхет. Начар ат бәхетсезлек диде. Шуңа күрә сорарга кирәк. Һәм күршене дә әлбәттә сорарга кирәк. Менә бу инде
дөньяда без бәйле менә шушы нигъмәтләр белән, шуңа күрә аларның яхшы һәм яман булуы белән безнең бәхетле һәм бәхетсез булуыбыз бәйле. Һәм менә монда без начар күрше дидек, шулай бит әле начар күрше синең яхшы йортыңны да юкка чыгара. Менә безнең инде динебездә шундый мәсьәлә бар. Каядыр төпләнгәндә, каядыр урнашканда, мәсәлән, син кайтырга булдың туган җиреңә, яки килергә булдың Казанга күчеп, мәсәлән, все, син монда яшәячәксең, вакытлыча гына түгел иншалла, ниндидер авыл, поселокма, менә монда беренчедән инде күрше мәсьәләсен карарга кирәк, йөзләү генә түгел, ул инең күршесен дә карарга кирәк. Чөнки Пәйгамбәребезнең сүзе бар. Шулай бит? Иң яхшы булып та, күршең начар булса, син ул өйдә рәхәтләнеп яши алмаячаксың. Шуңа күрә элек кай вакыт, мәсәлән, үй сатканда үйнең бәясен күршегә карап куя торган булганнар. Бер кеше шулай иен сата, анда хәтерләмим инде ул кыйссаны, 700 мең куя, дирхәмме дә нәрсәме инде өйгә. Шуннан соң кешеләр килеп карыйлар да, бу өең синең андый бәягә тормый ди. Нигә шулай кыйммәт сорыйсың дигәч, өенә 300 ди, җитә ди, ә менә бу күршегә 400 бирегез ди. Мин бу күршене ди арзангарак сата алмыйм ди. То есть моның өенә карый, күршесе кыйммәтлерәк булып чыккан. Шулай бит? Һәм тормышта чыннан да әйтәләр бит, күршең үзеңнән бай булсын, күршең үзеңнән яхшы булсын диләр. Шуңа күрә өйнең бәясе күршенең бәясеннән дә арзанрак булып чыга. Шуңа күрә элек вообще күрше мәсьәләсе ул бик каты зурланган. Менә без карасак, без инде әлегә хәдисләрдә генә, ләкин кайтсак, мәсәлән, сахабалар тормышына, алар ничек күршеләре белән яшәгәннәр, ничек күршеләрен зурлаганнар, анда инде исең акылың китә аларның мөнәсәбәтләренә. Түбән Камада эшләгәндә бер кайдыр Киевтанмы ул вакытта әле нирәк Украина белән мондый хәлләр түгел иде, кайдыр күчеп килде бер батюшка. Яшь кенә егет инде ул, минем тирәм икән ул вакытта. Бик озак кына үзенә аны инде бер авылда ширкәү салдылар аңа, ләкин ул авылдан алмады йортны. Һәм ул инде урыс авылы инде, күршедән татар авылыннан алды инде. Шуннан инде анда абзыйлар бит инде, ул ничек инде татар авылында батюшка йорт алып, бу бит инде башка сыймый торган әйбер. Нишәсен анда. Шуннан бер татар абзый, язучылар инде алар, килеп сораган инде, атакай, менә нишәпсез, үзегезнең авылыгыздан алмадыгыз дип. Ул әйтә инде, мин анда яшәп карадым ди, анда ди көндез дә урлашалар ди. Ә монда төнне дә үйне биклисе юк ди. Бу теге кемнедер яманлау өчен әйтелми, булган хәл инде. Шуңа күрә хәзер, конечно, татарлар да кимен куймыйдыр урлашуда. Ләкин әйтәсем килә, авылның тәртипле булуы, күршеләрнең тәртипле булуы ул бик яхшы күренеш, бик яхшы күренеш. Чөнки чыннан да көндез, көпә-көндез ишек бикләп, капка бикләп яшәүче җирләр дә бар, кызганыч. Безнең битендәлек татарда ничек булган? Таяк терәтсә, әби таягын терәтсә, все, бетте, бу тимер ишек. Бу система безопасности самые. Ну, әлбәттә, монда бөтен нәрсә кайта инде, ишекнең калынлыгына түгел, нәрсәгә кайта? Кешенең иманына кайта. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә хәтта өйдә кеше булса да нәрсә диде? لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم диде. Хәтта тастәнису ва тусаллиму аля әһлиһа ди. Үз өйләрегездән башка өйләргә ди, кирмәгез, аяк басмагыз ди, ике шартны үтәмичә ди. Рөхсәт сорамыйча һәм сәлам бирмичә ди. Ике шарт булып тора кеше өенә кергәндә. Башта рөхсәт сора, шакуның үзенең әдәбе бар. Әдәбул истизам. Ничек шакырга, ничә тапкыр шакырга, ничек эндәшергә, сиңа анда кем дип әйтсәләр, ничек, бөтенесе баралар әхлак фәнендә. 7нче гасыр. 7нче гасыр. Безнең бит менә мәсәлән проблема татар авылларында, урысларда бар микән ул? Мин әйтә алмыйм, яшәгәнем юк.
Мәсәлән, киләләр дә керәләр пылт итеп. Ярамый. Кеше ие. Кеше ие. Әгәр дә кеше иенә беренчедән ярамый, харам. Харам дәрәҗәсендә. Кеше иенә кергә ярамый. Күршең мул, күршең түгелме? Кеше ие, анда гаурәт. Анда гаурәт. Шулай бит инде. Хәтта кеше тәрәзәсе ачык калган икән, күз салырга ярамый. Чөнки гаурәт. Ни өчен куелган әдәп дигән әйбер. Шуңа күрә нәрсә ди? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә дәвамында әйтә, әгәр дә сезгә рөхсәт бирмәсәләр, китегез ди. Китегез ди. Туталар өйдә бит. Булсасын. Өйдә булсалар да, димәк, сиңа ачырга теләмиләр алар. Димәк, аларның эшләре бар. Ул аларның нәрсәсе? Ул аларның ихтыяры. Сиңа ачу, ачмау, мәсәлән, телефонны кемдер шалтырата, синең вакытың юк. Син тиешме алырга? Мәсәлән, синең вакытың юк, синең мөмкинлегең юк. Кирәкмәгән вакытта, мәсәлән, синең телефон нитә тормышыңа керә. Менә шуның кебек, монда да гына инде нәрсә, димәк, синең анда уңайсыз. Жайсыз булырга мөмкин. Менә шуңа ул Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ачмаганнар икән, рөхсәт итмәгәннәр икән, китеп бар ди. Бу теге, миңа ишетмиләр, наверное, дип кирегә сәбәп түгел, кеше юк, ярамый. Шуңа күрә ул проблема бар. Шәһәр җирендә бик юктыр инде, но авыл җирендә ул проблема бар, килеп керәләр, пылт итеп. Син идәме? Спальняга да килеп кергән мушлар. Даже әти, әни бүлмәсенә балаларга ярамый. Рөхсәтсез керәгә. Коръәндә бар. Шуңа күрә ул крепость. Кеше крепостена ярамый керәгә. Аллаһ Тәгалә куйган аны. Бу крепость, бу синеке түгел. Бу кешенең шәхси. Монда кибет турында сүз бармый. Монда мәчет турында сүз бармый. Монда ниндидер җәмгыять, иҗтимагый биналар турында сүз. Мәсәлән, клубка шакып керәгә димәгән. Чөнки анда гомум рөхсәт. Ачык икән кер. Кибет, кафе, анда, мәсәлән, кафе килеп тык-тык-тык сәгать 11 часы работы с 9, мәсәлән. Юк, кирәкми, анда әйбер юк. Ул җәмгыять не кер. Кеше иенә кермә. Ул шәхси не. Крепость. Мой дом, моя крепость. Все, аягың атлама, рөхсәт итмәсәләр. Яман күрше турында. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, менә безнең алдагы хадисебез: "Та'аввазу биллаһи мин джари сау'i фи дарил муқам, фа иннал джарал бади мухаввалун анк." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, бу Абу Хурайрадан килә, төпләнәсе йортта ди, төпләнәсе йортка кергәндә ди, яман күршедән Аллаһка сыйыныгыз ди. Төпләнәсе йортка кергәндә яман күршедән Аллаһка сыйыныгыз ди. Ягъни, я Раббым, мин хәзер йорт сатып алам, квартира алам, яки снимать итәм узакка, нәрсә? Мине яман күршедән сакла дигән дуга кылыгыз ди. Ләкин нинди шарт тора? Төпләнәсе йорт. Ни өчен? Чөнки хадисның дәвамында әйтә, чөнки әгәр дә ул вакытлы чагына булса, кеше аннан тиз арада китә ди. Тиз арада китә ди. Мәсәлән, ул каядыр килә, мәсәлән, кемдер менә Казанга киләләр бәйрәмнәрдә, башкасында. Шулай бит инде. Мәсәлән, кунакка киләләр, 1 көнгә, 2 көнгә, 3 көнгә квартира снимать итәләр. Анда инде ул син күршең начаррак булып чыкса да, яки син аны белмичә каласың, яки инде әз генә булса да түзәсең. Шулай бит инде. Чөнки бу синең нәрсә 2-3 көн бер атна гына, 2 атна гына. Командировка булыр мөмкин. Әгәр дә инде син каядыр озак вакыт гомер үткәрергә җыенсаң, Пәйгамбәрбез нинди дуга кыл дигән? Йорт сатып алыр алдыннан, йорт эзләгәндә, йорт салыр алдыннан, җир сатып алыр алдыннан Аллаһ Тәгаләгә сыйын ди. Раббым, мине сакла яман күршедән ди. Ни өчен? Хаман кайтабыз инде шуңа. Әллә нинди яхшы йорт салып та, әллә нинди матур архитектуралар белән, яхшы бакчалар белән, яхшы мунчалар белән бөтенесен эшләп тә, әгәр дә күршең мәгънәсез булып чыкса, начар булып чыкса, син аның бакчасында да ял итә алмыйсың. Шулай бит? Иңдә дә ял итә алмыйсың, чөнки анда акрыш, бакрыш, балаларыңны да уйнарга чыгара алмыйсың. Сүгенәләр, теләсә нәрсә әйтергә мөмкиннәр балаларыңа. Шулай бит?
ниндидер зыяннары килергә мөмкин, хатыныңа теләсә нәрсә әйтергә мөмкин. Алла сакласын. Шуңа күрә нәрсә? Пәйгамбәрбез әйтә, төпләнәсе йортны алганда ди, төпләнәсе йортка барганда Аллаһыдан дуга белән сыйыныгыз ди. Ягъни мине сакла дип әйтегез, начар күршедән. Монсы булдымы? Алга таба киттек. Алдагы хадисыбыз Абу Хурайра радиллаһу анхудан килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, шулай ук машалла. Шактый еш искә алына торган хутбәләрдә хадис бу. Ләкин бик мәгънәле, бик хикмәтле хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир", кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китерсә, алга таба хәзер бара, кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китерсә, фала ю'зи джараху ди. Ул кеше күршесенә зыян салмасын ди. Күршесен интектермәсен ди. Фала ю'зи джараху ди. Күршесен интектермәсен ди. Аннарысын яңадан кабатлады. Ва ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир. Һәм кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китерсә ди. Кат-кат кабатлап әйтә. Кемнең иманы бар ди Аллаһка һәм ахиратка ди. Фал юкрим дайфаху ди. Кунагын хөрмәт итсен. Килгән кунагын хөрмәт итсен ди. Аннарысын өченче мәртәбә кабатлады. Ва ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир. Карагыз, пәйгамбәрбез ул бит кыска сөйли иде. Ләкин монда 3 мәртәбә кабатлады. Кешенең ни өчен? Чөнки бу әхлакый сыйфатлар кешенең иманына кайта. Шуңа күрә өченчесендә әйтте: кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китерсә, фәльякул хайран ау лияскут. Ул яки хайырлысын сөйләсен ди, яки авызын йомсын ди. Яки авызын йомсын ди. Фәльяскут. Яки хайырлысын сөйләсен, яки авызын йомсын ди. Шундыйга шаган хадис, шулай ук килә Абу Шурайхтан килә. Монысын тиз генә укып чыгам. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир", кем ди Аллаһка һәм ахиратка иман китерде. Беренчесендә нәрсә дигән ялы? Искә төшерик тиз генә. Күршесен интектермәсен. Монысында нәрсә ди? Фал юхсин иля джарихи. Күршесенә карата яхшы булсын ди. Айырмасы шунда. Ни өчен айырым килә? Чөнки айырмасы бар шуннан да. Тегесендә күршесен интектермәсен диде, монысында күршесенә яхшылык кылсын ди. Кем Аллаһка һәм ахират көненә иман китерде, кунагын хөрмәт итсен ди. Кем Аллаһка һәм ахиратка иман китерде, хайырлы сүз әйтсен, юк икән дәшмәсен ди. Юк икән дәшмәсен. Булар икесе дә Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Икенче хадистә күршесенә изгелек кылсын ди. Күршесе белән яхшы булсын ди яки. Фал юхсин иля джари. Менә әйдәгез шушы хадисларны тиз генә карап чыгыйк. Монда без күрәбез нәрсәне? Иң беренче кайтара Аллаһ Тәгаләнең илчесе иманга. Чөнки кешенең Аллаһыга иманы булмаса, менә без сезнең белән бу сөйләгән хадисләр, аятлар, бу насихатлар алар берсе дә безгә тәэсир итми. Ни өчен? Чөнки безне хәрәкәтләндерә торган, изгелеккә этәрә торган әйбер безнең Аллаһка булган иманыбыз. Һәм без һәрбер эшебезне Аллаһ ризалыгы өчен башкарабыз. Һәрбер эшебезне Аллаһ ризалыгы өчен башкарабыз. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә Аллаһка иман китердегез икән һәм ахират бар, кыямәт көненә без Аллаһ хузурына кайтачакбыз. Кылган изгелекләребезне үлчәүгә салыначак, явызлыкларыбыз үлчәүгә салыначак. Кемдер шуның нәтиҗәсендә яки иҗмахлы, яки тамуклы булачак. Менә кем шушыларга иман китерде ди? Пәйгамбәр нәрсә ди? Алла сакласын, күршесен интектермәсен ди. Әгәр дә иманың бар икән, Аллаһыдан курык. Күршеңнән куркып түгел. Шулаймы? Аллаһтан куркып, күршеңне интектермә ди. Икенчесендә хадистә нәрсә диде? Күршесенә изгелек кылсын ди. Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки син бит Аллаһка иман китердең.
Син ахиретке иман китердең. Һәм син беләсең, күршеңә нинди генә зыян салсаң да, ул сиңа зыян белә кайтармаса да, полицияга заявление язмаса да, һәрбер әйбергә заявление язып булмый бит инде. Жюри кемдер телевизор кычкырта, жюри кемдер тавыш чыгара, мәсәлән, этажлы өйләрдә, шулай бит инде. Ул бит нәрсә? Дөньяда, дөньялыкта ниндидер дөньяви дәүләт җәзасы булмаса да, кемнең җәзасы бар? Аллаһның җәзасы бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк. Һәм изгелек кылсаң да, нәрсә, күршең кай вакыт ул изгелегеңне күрмәскә мөмкин. Ул изгелегеңне аңламаска мөмкин. Ләкин кем күрә, кем аңлый, кем белә? Аллаһ Тәгалә күрә, Аллаһ Тәгалә белә. Шуңа күрә кем Аллаһка һәм ахиреткә иман китерде, нәрсә ул белә. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне күрә һәм һәр нәрсәгә хисап кылып тиешле җәзасын бирә. Хисап кылып тиешле җәза дигән сүз, менә аны әйткәнем бардыр инде, безнең татар телендә җәза ул газап мәгънәсендә, ләкин гарәп телендә аның тамыры кайта, нәрсә? Җәза ул тиешлесен бирү. Җәннәттә кемгәдер җәза булачак. Шулаймы? Шуңа күрә әҗир дигән сүз инде ул. Савабы, тиешле әҗире. Плата за твое деяние. Җәза. Шуңа күрә кемнеңдер кем әйтергә мөмкин, мин сиңа эшләдем эшне, кая җәзасы? Ягъни сөйләштек бит 1000 сумга. Аның әйдә бир җәзасын дип әйтергә мөмкин. Менә шуңа күрә җәзасы. Ягъни белә кыямәт көнендә аның җәзасы булачак. Шулай бит. Һәм моңа инде зәлзәлә, җир тетрәү сүрәсенең ахыргы 2 аятын китерергә була. Кыска сүрә. Шулай бит. Иза зулзилатил арду зилзалаха. Анда нәрсә дип ахыргы аятлар килә әле? Фәмән я'мәл мифқала зарратин хайран яра. Ва ман я'мәл, кем эшләде ди, кылды, мифқала зарратин. Мыскыл диләрме? Бер мыскыл кадәр генә. Ягъни зарра бөртек. Ягъни кем бер бөртек кадәр генә кылса нәрсәне? Хайран, хәерлелекне яра. Ул аны күрәчәк ди. Күрәчәк ди. Ва ман я'мәл мифқала зарратин шарра, кем инде бер мыскыл кадәр, кичкенә генә, бер бөртек кадәр генә явызлыкны кылса, шарра яра. Ул аны күрәчәк ди. Ул аны күрәчәк ди. Шуңа күрә бу нәрсә Аллаһның аятлары. Һәм Аллаһка һәм ахиреткә иман китергән кеше, ул инде моны аңларга тиеш. Моны аңларга тиеш. Менә шуңа күрә безнең иманыбыз, ахиреткә булган иманыбыз, әҗр савап өмет итүебез безне нишләтә? Безне этәрә. Шулаймы? Этәрә безне, побуждает, толкает була инде. Нәрсәгә? Күршебезгә файда, яхшы мөнәсәбәттә булырга, зыян китермәскә. Икенчесе нинди булды әле? Кунак, килгән кунагыңа хөрмәт күрсәтү. Мәсәлән, пәйгамбәрбез вакытында булды сахабалар, аларның ашарларына ризыклары юк. Ләкин кунак килсә, алар соңгы ризыкларын, соңгы әйберләрен чыгаралар иде. Беләбез, пәйгамбәрбез вакытында нинди хәл булды? Мәчеткә бер кеше килеп алып кайтты, бер мусафирны алып кайтты, һәм мусафир ашаса, балаларга үзләренә калмый иде. Шуңа күрә аны нәрсә, авыр хәлгә калдырмас өчен, мәсәлән, кунак бит инде күрә икән, ашарга бүтән юк, аңа гына җитә. Нишләделәр? Балаларын йоклаган кебек иттеләр. Шулай бит инде тизрәк йоклатты хатын инде, һәм утны сүндерделәр. Тегеләр дә ашый дип уйласын өчен. Ләкин аларга ашарга юк, кунакны ашаттылар. Аннары соң инде икенче көнне ул мәчеткә барганда, Аллаһ Тәгалә ди, син пәйгамбәрбез әйтә, пәйгамбәргә вахый инде. Аллаһ Тәгалә синең ди, бүген үзең аш булсаң да, гаиләң аш булса да, кунагыңа хөрмәт күрсәткәнеңне күрде ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә сахабалар заманында кунакны хөрмәт итү, гомумән кунакка йөрү ул үзе берни. Бәлки безнең бардыр әле ул, иншаллах, алга таба. Киттек алга таба. Димәк, иманың
нык булса, гамәлеңдә нишли? Төзәлә. Мөселманның иманы ныгыган сайын, Аллаһка булган мәхәббәте ныгыган сайын, Аллаһтан куркуы арткан сайын, ул гынаһтан курка башлый. Шулай бит? Шуңа күрә кешенең иманы, Аллаһка булган мәхәббәте, Аллаһыдан куркуы белән бергә аның нишли? Гамәлләре дә үзгәрә. Шуңа күрә мөселман кешесе дингә якынайган сайын күршегә яхшырак мөнәсәбәттә булырга тиеш. Дингә якынайган сайын күршеләр кунакка зуррак хөрмәт күрсәтер. Һәм өченчесе калган икән әле, нәрсә? Сили икән. Силәсен хәерлесен, юк икән дәшмәсен ди. Бу инде Аллаһы Тәгалә куйган безгә ни? Нәрсә әле? Система фильтрации. Фильтр. Ягъни әйтәсе сүзеңне үлчәп фильтр аша чыгарырга кирәк инде. Менә бу синең иманың, Аллаһка һәм ахирәткә булган иманың. Шуңа күрә сүзне әйтер алдыннан кеше үзенә сорау бирергә тиеш, минем бу әйтәсе сүземдә хәерлелек бармы, юкмы? Хәерлелек бармы, юкмы? Минем өчен, кем өчендер, дөньям өчен, ахирәтем өчен. Һәм минем бу әйтәсе сүзем кыямәт көнендә үлчәүнең, менә сүзне әйтер алдыннан күз алдына үлчәү китергә кирәк. Үлчәү тора. Менә мондый бизмәнне бар бит, электронный түгел, чөнки хадисләрдә килә, менә мондый ике яклы булыр ди. Һәм аның нәрсәсе булыр ди, тәлинкәсе булыр ди, шашы. Нинди була, Аллаһ белә инде. Ләкин ул гаделлек үлчәүе булачак. Хәтта Аллаһның хикмәте, Аллаһның кодрәте электронный весаларга җитәме? Конечно, җитә. Ләкин менә карагыз, нәрсә диде? Ике яклы үлчәү диде. Менә шуңа күрә сүзеңне әйтер алдыннан үзеңә сорау бирергә кирәк. Бу минем әйтәсе сүземне кайсы якка куярлар микән? Изгелекләр ягынамы? Һәм ул минем иҗмахка керүемә сәбәп буламы? Әллә инде явызлыклар ягына куеп, минем тамукка төшүемә, Аллаһның ачуына ирешүемә сәбәп буламы? Шуңа күрә галимнәр нәрсә дип әйттеләр? Әгәр дә хәерлелек икән әйтте, юк икән, тогда лучше молчи. Әйтер сүзләрең, ничек? Әйтер сүзләрең көмештәй булса да, дәшми калуың алтын булыр ди. Шулай бит? Ярар, киттек алга таба. Күрше хакы мәсьәләсендә монда ике әйбер, ике нигез бар. Ике нәрсәгә игътибар бирә кирәк. Менә хәбез күрше хакын бит инде сөйләшәбез. Менә бу күрше хакына килгәндә ике мәсьәлә бар. Беренчесе, күршегә, менә бу хәзер алдагы ике хадисны алабыз. Карагыз, ике хадисны алып, без куябыз ике нигез, күрше белән мөнәсәбәт кылганда. Беренчесе, күршегә хөрмәт күрсәтү. Күршегә изгелек кылу. Изгелек, хөрмәт, яхшы мөнәсәбәт монда күп төрле булырга мөмкин. Шулаймы? Ул мәсәлән шушы гына дип әйтеп булмый. Ул күп төрле булырга мөмкин. Булырга мөмкин яхшы сүз белән. Булырга мөмкин ниндидер яхшы хәерле эш белән, матур итеп сәлам биреп, шулай бит инде. Аңа ярдәм итеп ниндидер эшендә, мәсәлән, элек мин кичкенә вакытта хәтерлим, бәрәңге аласы булса, күршеләр керәләр, көрәкләрен тотып, бөтенесе. Безгә кадәр инде мин ансына эләкмәде. Йорт җиткергәндә бит инде бергәләп, шунда җыелышып, бөтенесе эшләгәннәр. Ягъни яхшы сүз, ризык мәсьәләсендә, шулай бит ризык белән ярдәм итәргә була. Авыр вакытта, менә мәсәлән, хәзердә авылларга барсак, җиназага, бөтен килгән халыкны күршеләр ашата. Анда бит өйдә ашарга да әзерләп ятып булмый, анда мәйет ята, башлары эшләмей, соңгы тапкыр күрәләр, һәм нишли күршеләр кирип җыеп ашап китәләр. Җыеп. Кай вакыт әле хуҗаны да еласа да, хуҗа бикәне дә, әйдәле керәле, хәт ярты стакан чәй булса да, эштип кемнәр килә? Күп вакытта туганнар да түгел, чөнки туганның өе башка авылда. Күршеләр, шулаймы? Менә шуңа күрә беренчесе икәү дидек. Күрше белән мөнәсәбәт кылганда икәй бергә игътибар бирә кирәк. Беренчесе изгелек, күршегә изгелек, хөрмәт. Ул хөрмәт төрле булырга мөмкин. Даже кай вакыт булырга мөмкин, просто тәмнәй бер пешердең өйдә, бер бәләкәй генә кисәген алдың да, кертеп бирдең. Ул хәерче дә түгел, но көн сайын бәлеш пешермәй бит инде ул. Яки мәсәлән, улгайган әби булырга мөмкин, көн сайын кыймак пешерә алмый. Шулай бит инде.
Шуңа күрә монда аның бай булуы, мохтаҗ булуы кирәкми, бу закат түгел. Закат түгел, шулай бит. Хәтта мөселман яки мөселман түгел, мөселман яки мөселман булмау да шарт түгел. Ни өчен? Чөнки ул синең күршең. Булды, күчтәнәшеңне керттең, анда кемдер мәсәлән каядыр җиләккә барып кайтты, аның мөмкинлеге юк мәсәлән барырга. Шулай бит. Мәсәлән, бәлки ул яшь бала карыйдыр, мәсәлән, булырга мөмкин, ул җиләккә бара алмыйсыз, барып кайтты, сорас, бер утырып чәй эчәргә, шунда җиләген кертте. Менә шулай торып төрле, монда инде список зур, исемлек зур. Төрле рәвештә изгелекләр кылырга була. Һәм әлбәттә, булар барысы да Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә, һәм моның өчен кеше бик күп нәрсә ала? Әҗр, савап ала. Моның өчен Аллаһ Тәгаләдән кеше бик күп әҗр, савап ала. Киттек. Икенчесе, икәү дидек, шулаймы? Икенчесе, Пәйгамбәрбез бер хадистә нәрсә диде? Изгел күршесенә изгелек кылсын диде. Икенче хадистә күршесен интектирмәсен диде, азаламасын диде. Шулаймы? Шуңа күрә синең күршеңә булган мөнәсәбәтең ике өлештән тора. Хөрмәт, ихтирам, изгелек, явызлык кылма күршеңә. Зыян китермә. Шулай бит, күршегә зыян китермә. Әлбәттә, зыян төрле булырга мөмкин. Шулаймы? Төрле рәвештә булырга мөмкин. Булырга мөмкин тел белән. Шулаймы? Тел белән. Мәсәлән, күршеңә теләсә нәрсә әйтәсең. Күршеңнең гайбәтен сөйләп йөрисең. Чөнки күршене күрә бит инде ул. Күрә бит инде аны, нәрсә эшләсен инде. Мәсәлән, бәлки күршеләрең үзләре авылда ничәвә кешеләрдер. Бераз гына Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, балаларның тауфигын алгандыр. Төрле хәл булырга мөмкин. Синекен дә алырга мөмкин. Шулаймы? Шуңа күрә бераз гына улы бәлки мәсәлән салып йөрергә мөмкин, ялкау булырга мөмкин. Күрше күрә бит аны. Һәм нәрсә эшли? Сөйләп йөри. Ягъни күршесенең нишли? Гайбәтен сөйли. Шулай бит инде, күргәнен. Менә шуңа күрә тел белән бик күп төрле зыян китерергә була кешегә. Тел кешене терелтә, тел кешене үтерә дигәннәр. Шуңа күрә җәһәннәмгә дә күпчелек кеше теле белән керәчәк. Күп кешенең ботыннан тотып җәһәннәмгә атачаклар теле сәбәпле. Тел белән, гамәл белән, шулаймы? Гамәл белән, ниндидер гамәл белән. Мәсәлән, нинди гамәлләр белән күршегә зыян китерергә була? Нинди гамәлләр? Мәсәлән, машинаңны аңа кымаучы, мәсәлән, дөрес куймыйсың, күршеңә зыян китереп куясың. Мәсәлән, күршең кире алмый, чөнки син аңа машинаңны китереп куйдың. Күршенең капка төбен, мәсәлән, сазда кирип, җырып чыгарга була. Шулай бит инде, җимереп чыгарга була. Мәсәлән, шүбең аңаша, синең шүпләрең үйып куйдың дагын, бөтен шүп җил белән кемгә китә? Күршеңә китә. Шулай бит инде. Башка төрле ниндидер зыянны эшләргә мөмкин. Мәсәлән, аның җиренә керергә мөмкин. Җиренә, мәсәлән, кыйманы тотканда, ярар аңа җитә инде ул дип, мәсәлән, ул карт әби булырга мөмкин. Мәсәлән, аның территориясенә керә. Элек югый бит ниләр? Хәзер ул ярар межевание бөтен җирдә, спутник белән хәзер карыйлар. Шулай бит инде. Элек бит инде ул чама белән алганнар да, ләкин Пәйгамбәрбез нәрсә дигән? 7нче гасыр. Спутниковый межеваниелар юк, приборлар юк. Әле күп кеше нәрсә? Дәүләт тә карамый. Мәсәлән, 7нче гасырда каян дәүләт карасын инде кемнең нинди территория? Ләкин Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Әгәр дә кеше зулымлык белән, несправедливо күршенең җиренә бер шибр, менә бу шибр дип атала, 20 сантиметр керсә, кыямәт көнендә 7 кат җир астына төшеп китәчәк шуның сәбәпле ди. Шуңа күрә кеше җире, ярамый керергә кеше җиренә. Ой, мин аз гына кыйманы этим инде кая. Ой, аз гына мунчаны чыгарым инде. Ул бит шуңа күрә дәүләт куйган таләп ничәдер метрдан әзәя икән, син ул бинаны сала алмыйсың, пока сиңа рөхсәт бирми күршең. Ул бит инде ул әйберләр теге закон нигезендә ясала, былай гына түгел. Кешеләр мәслихәт өчен. Шулай бит инде. Шуңа күрә менә чөнки синең карың аңа төшәчәк, синең яңгырың, суың аңа агып ятачак. Шулай бит инде. Анарасын кемдер, мәсәлән, яз көне проблема бит инде авылда. Су төшә башлый, бигрәк тә элекке заманнарда.
Қар күп булган вакытларда жырада кемгә җибәрә? Күршегә китсен, шунда батсын, шунда. Нәрсә инде ул? Главное миңа кермәсен. Шуңа күрә менә бу гамәл белән төрле зыяннар китерү булырга мөмкин. Шулай бит? Һәм булар барысы да китерә нәрсәгә? Без бит иманга кайтабыз. Тегендә бөтенесе дә Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына һәм савабына китерсә, монда күршеңә кылган һәрбер зыян, һәрбер яманлык, һәрбер әшәкелек сиңа кайта нәрсә булып? Аллаһның ачуы, Аллаһның газабы, бәрәкәтсезлек һәм башкалар. Әле монда тагын безнең ул темалар булыр әле. Әле безнең булачак иншалла. Кайбер мисаллар булачак пәйгамбәребезнең тормышыннан. Әйдәгез соңгы хадисне карап чыгыйк, өлгергәнче иншалла. Карагыз, әхлак мәсьәләсендә без хәзер әз генә күрше хакыннан чыгабыз. Гомуми, общирак мәсьәләгә кагыйдә мөселман кешесе гадил буларак, һәм шулай ук һәрберебездә нәфис буларак, нәфис нәрсәле? Моё большое я. Шулаймы? Һәрберебездә утыра ул. Эго дип әйтәләр инде аны. Менә шушы мөселман кешесе икенче бер кеше белән мөнәсәбәт төзегәндә, когда строит отношения с кем-либо, ул ничек төзергә тиеш? Аның сиңа карата ничек булуын теләсәң, син дә аңа карата шундый бул. Проще простого. Шулаймы? Ләкин кагазда, тормышта кызганыч, нәфис дигән әйбер үзенекен ала. Менә шуңа күрә карагыз, Аллаһ Тәгалә кешегә бирде нәфис. Бүтүнебездә бар нәфис. Нәфис ул безнең менә компьютерның программасы булган кебек, программасыз компьютер эшләми бит инде. Һәрбер кешегә салынган нәфис. Нәфис ул һәр вакыт мин дип яши. Бер кашан да нәфис син дип яшәмәячәк. Ирнеке дә, хатынныкы да һәрбер кеше мин дип яши. Нәфис. Шулай бит, бу нәфис, бу мин, миңа, минеке. Менә галимнәр ничә дип әйткәннәр? Өч миннән сакланыгыз дигән. Мин, миңа, минеке. Бу кешегә файдалы сүз түгел. Хәтта пәйгамбәребезгә бер кеше килеп шакыгач, пәйгамбәребез кем анда дигәч, мин диде. Пәйгамбәребез мин диде. Мин диде. Ягъни ризасызлык белдерде. Әйт исемеңне. Мин дип түгел. Икенче бер нидә мин дип әйткәч, мин шайтаннан диде. Мин дигән сүз шайтаннан ул диде. Әйтмәгез мин, кемсең ул? Кай вакыт миндә бер вакыт авылда кемдер шакый да, кем анда? Беләм инде кем икән? Мин дип әйтәм, мин монда мин дим. Син кем әйтәм? Менә шуның кебек, хәтта әдәп буенча исемеңне әйтергә кирәк. Мин дип әйтергә кирәк. Мин монда бит. Һәркемнең үз мине. Менә карагыз, мин һәр вакыт үзенә кайсысын тели? Яхшысын тели. Зурысымы, кичкенәсеме, яхшысын тели. Бер кайчанда нормальный кеше, нормальный дигән сүз адекватный, акыллы кеше, аның каршысына ике мисал китерик, ике алма китереп куйсалар, берсе матур, сәламәт, нык, каты, икенчесе чиреп беткән. Кайсысын алу, ансы икенче мәсьәлә. Алу икенче мәсьәлә. Кайсысын тели? Кайсысын тели аның нәфсе? Аның нәфсе тели яхшысын. Бер нәфестә начарын теләми. Теләми ул. Шуңа күрә бу безнең нәфесебез. Менә шуңа күрә карагыз, мирилы нинди булырга тиеш? Кеше үзеңә нәрсә теләсәң кешедән, кешегә дә шуны бир. Һәм менә бу күршеләр мәсьәләсенә дә кайта. Бу семьяда да ир-хатын мәсьәләсенә кайта. Бу мөселман кардәшләр белән дә мөнәсәбәт, кешеләр белән мөнәсәбәт төзегәндә дә менә бу кагыйдә кайта. Мисаллар. Беренчесе. Монда күрше мәсьәләсендә. Юк, беренчесе кешеләр мәсьәләсендә. Бу Сахих Муслимда килә.
Bu хадис еш китерелми, икенчесе ешрак китерелә. Һәр сез аны искә төшерәсез. Беренчесе сирәк китерелә. Фәмән ахабба ан юзахзах анин нари ва юдхал аль-джанна, кимдә җәһәннәм утыннан котылырга теләсә, һәм җәннәткә керергә теләсә ди, Аллаһка һәм ахирәткә иман китерсә ди. Ягъни беренчесе ижмахка керергә тели. Кем теләми? Мәйет, бөтенебез тели. Уттан котылырга тели. Кем теләми? Бөтенебез тели котылырга. Аллаһка һәм ахирәткә иман китерсә ди, кешеләр аңа карата ничек булуын теләсә, ул да кешеләргә карата шундый булсын ди. Кешеләр аңа карата нинди булуларын теләсә, ул да аларга карата шундый булсын ди. Шуңа күрә бик җиңел кагыйдә. Менә син хәзер кемгәдер нәрсәдер эшләргә телисең, сорау бир. Ул сиңа шуны эшләсә, сиңа шар идеме бу? Нәфсеңнән сорайды. Юк, тогда эшләмә. Шар иде, тогда эшлә. Тогда эшлә. Бер елны Түбән Камада безнең кибет бар иде, мәчет кибете зур. Бер көнне бер смена эшли, икенче көнне икенче смена эшли. Бу смена бүген калдырып китә сменаны кемгә? Икенче бригадага. Бу апалар зарланалар. Булар ди бер нәзерләп китмиләр ди. Чөнки кибеттә бит инде аның үзенең кагыйдәсе бар. Киштәләрдә, полкаларда товарлар куелса, нәрсә арта? Прибыль арта, выручка. А выручкадан нәрсә арта апаларның? Зарплаталар арта. Хәзер бу бригада китә, киштәләргә тизми. Хотя улаларның ниенә кергән, должностной обязанностьларына кергән. Алар тизмиләр. Инсансызлык белән ни белән уйламыйлар. Һәм булар әле килеп, кибет ачылган, әле аны күрергә кирәк. Кибет бит инде ул зур. Анда миллион товар бит. Әле аны күрергә кирәк. Ой, тизелмәгән икән дип, ярты көн югалды. Выручка эшләде, төште. Булар андый түгел. Булар теге нине карыйлар. Без тиеш. Буларның бригадирлары әйтә, кызлар, все, иртәгә башка смена ди. Алар өчәр көн хәтерләм. Неважно, аңладыгыз нәрсә турында. Аңладыгыз. Булар нишли? Булар киштәләргә тизеп китә. Теге булардан соң киләсе бригадага проблема, ләкин үзләре андый түгел. Шуңа күрә ничек карыйбыз? Бу бригада үзенә нинди кибет калуын теләсә, үзеннән соң да шундый кибетне калдырсын. Шулай бит инде. Шуңа күрә кеше сиңа нинди булуын теләсәң, син дә аларга шундый бул. Һәм монда күршелек мәсьәләсендә дә син яхшы күрше телисең үзеңә. Тогда үзең дә яхшы бул. Үзең дә яхшы бул. Сиңа ошыймы күршедә акырыш, бакырыш? Тогда синдә дә булмасын башкаларга карата. Шулай бит инде. Шуңа күрә монда инде балаларны да тәрбияләргә туры килә. Аларга башларыннан чапмасын, бала чага аңламый бит инде. Шулай бит. Кай вакыт инде бигрәк тә астагы күршеләр, кырдагылар алар бик ишетмәскә мөмкин, шулай бит инде. Алар белән күбрәк мөнәсәбәт төзергә туры килә. Хәтта хәдисләрдә бит инде килә ничек дип, уң як, сул як дип. Аста турында килми, чөнки этажлы өйләр юк иде пәйгамбәр вакытында. Ә монда аларның астагысы сиңа якынрак бара мөмкин, чөнки синең фәлән балаң аларның башыннан чаба, күршеләрнекеннән түгел. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә син дә теләмәсәң, үстеңнән чабуларын тогда тәртипне, киреңне тырышасың инде ясарга, зыян китермәскә. Шулай бит. Ишек төбен пычратмау мәсьәләсендә, чүпләр калдырмау мәсьәләсендә, кемдер мәсәлән мусорларны сасып беткән чыгара да, өйдә исе чыкмасын дип подъездга чыгарып куя. Ягъни без иснәргә тиешмени? Үзең иснә? Ник үзең иснәмисең саны? Юк, ни бит кем әйтмешли. Менә шуңа күрә сиңа башкаларның нинди булуын теләсәң диде. Карагыз, 4 әйберне әйтте. Иҗмахка керәсең киләме? Тәмуктан кутыласың киләме? Аллаһка иман китердеңме? Ахирәткә иман китердеңме? 4 әйберне кабатлады. Бу безгә мөэминнәргә. Димәк, кешеләр белән нинди бул? Аларның сиңа карата нинди булуларын теләсәң, үзең дә аларга шундый бул. Шуңа күрә бу кагыйдә абсолютно бөтен кешегә кагыла. Бөтен кешегә кагыла, күршегә кагыла. Өйдә ир белән хатын арасында да шундый. Хәтта бар бит шундый аят. Вайлул лил мутаффифин. Аллаһ Тәгалә Мутаффифин сүрәсендә нәрсә ди? Горе обвешивающим ди.
яғни үлшеуде алдап сатушыларны аларга хәсрәт булыр ди. Дальше нәрсә дип әйтә? Вайлул лил мутаффифин аллазина إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Әгәр алар ди, карагыз, менә бу базарда сатучы. Бу базардагы продуктыны каян ала? Каяндыр оптовый складтан ала. Үзенә алганда ди, Аллаһ Тәгалә, дөрестлеген тикшереп ала ди. Үзен алдатырга теләми ди. Шуны апкайтып кешегә сатканда нишли ди? Юхсирун. Киметә ди. Ягъни киметә. Ягъни нишли? Әзрәк бирә. Әзрәк бирә. Әйе. Юхсирун. Киметеп бирә ди. Димәк, нәрсә эшли? Алды. Тукта. Бу бит менә кемдер әйтергә мөмкин. Хәзрәт битте бит инде ул базарла. Коръан искерми. Асылда бу базар гына түгел. Бу бүтән тормышта. Нигә син ир үз хакыңны алганда хатыныңнан ничек аласы килә? Дөрес итеп аласы килә. Матурым, аның менә бу хадисе бар бит әле. Әле монсы да бар бит әле. Әле монсы да бар бит әле. Шулаймы? Үзең биргәндә нәрсә? Киметеп бирәсе килә. Хатын кыз нәкъ шулай. Үзенекен алганда әйтә, так, син мине менә шулай эшләт, син мине ошатырга тиеш, син мине тәрбияләргә тиеш, син мине фәлән итәргә тиеш, син мине төгән итәргә тиеш. Әле менә төгән, әле менә монсы калды әле, мин мосын вообще әйтмәдем әле. Үзе биргәндә анда тоже күп. Кайбер ирләрнең, конечно, бик тел сәләтләре юк инде. Теге бер җегет белән кыз талашалар. Ну, хатыны гыйлемле инде, машалла. Мәйтем, сиңа да укырга кирәк. Шундан соң, мәйтем, нигә әйтмисең соң, менә бу хадис бар. Она меня закапывает хадисами ди. Закидает, и я молчу. Ну, ират, аның ул хадислар белми дә, теле дәген, ул бүтән кешегә андый сталык бирмәгән бит инде. Я только начинаю, она мне там Сахих Бухари, Муслим. Да. Я сижу, молчу. Как мне с пророком ди? Как мне с пророком тягаться ди? Теге хадислар белән тизеп куя дагын хатыны. Әмәйтәм, үзенә кагылганнарны беләмсең? Менә шуңа күрә Вайлул лил мутаффифин. Горе ди обвешивающим ди. Аллазина иза кталу аля нас ястауфун. Кешедән алганда тутырып ала, кешегә биргәндә киметеп бирә. Алай ярамый. Бу бүтән безнең бүтән тормышка кагыла бу. Начальник, алды эшчеләр алардан таләп итә, таләп иттең икән, биргәндә дә дөрес итеп бир. Сораганда юмарт итеп сорыйсың, биргәндә дә юмарт бул. Эшче начальник кына түгел исламда. Синең дәген нәрсә? Бурычың бар. Син сорый беләсеңме? Мин бит бысында эшләдем, фәлән. Давай бир миңа. Ярар, син эшләдеңме соң? Син эшеңне дөрес итеп эшләдеңме? Син мәсәлән алган үзеңнең өстеңә әманәтне дөрес итеп ниттең? Мәсәлән, бар җитәкчеләр әйтәләр, бар җегетләр әйтәләр, менә җитәкче безне нитә? Менә монда зулым кыла. Ләкин шул ук вакытта җитәкчеләр дә бар. Мин аңа бирдем машинаны, аны җимереп бетерде ди. Тукта, син үз машинаң булса шулай җимерерсең. Даже үзеңнекен җимерсәң дә, үзеңнекен дә ярамый, исраф итәргә. Ләкин син хуҗаның машинасын алдыңмы, шөкр күрдеңме? Әкренәй. Мәсәлән, менә мин как водитель, мәсәлән, мин Казанда нинди проблема күрәм? Без машина хуҗалары шөкр-шөкрда әкренәябез. Кем әкренәйми? Daily Mobile әкренәйми? Яндекс Драйв, каршеринг, арендный машиналар берсе дә әкренәйми. Минеке түгел бит ул. Тукта, син аны алдың бит. Хуҗа сиңа бирде, бу әманәт. Какая разница, кем ул хуҗа? Мен аны белмим бит. Син кул куйдыңмы? Анда кул куйдырталар электронный. Син алдыңмы? Син кешенең машинасы. Син аны нишләтергә тиеш? Сокларга тиеш. Мин менә ничә тапкыр күргәнем бар. Бүтенебез әкренәябез, китә. Daily Mobile китте. Все нормально. Минеке түгел ул, миңа нәрсә? Ярамый. Үзеңә алганда, аллазина иза кталу аля нас ястауфун, үзеңә алганда тиешен ала, биргәндә киметә. Менә шуңа күрә
Ярар, шушы үзеңә теләгәнне кардәшеңә теләү киләсе дәреснең темасы. Иншалла. Әле без өлгерәбез бит Рамазанга. Әйе, өлгерәбез иншалла. Субханакаллахумма бихамдик, шаду ла илаха илля антә, астагфирука ва атубу илейк.